башындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән башкарылган өр-яңа тапшыру турында хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясенең радио тапшырулар хезмәте тыңлаучыларына аеруча игътибарлы. Тапшыруларда яңалыклар кертеп торабыз. Менә айрым бер шәхесләргә Сәйдәшев Сәйдәшев музыка сатналыгы, Муса Җәлил, Гамәр Бәширов ятына башка атна буе теге үзебездә булган тапшыруларны алып, аларның тавышларын файдаланып, яңа тапшырулар атна уздырган идек һәм радио тыңлаучыларда ихтирам казанган иде һәм алар рәхмәтләрен белдереп торалар иде. Ләкин үзләренә дәвам итә бу туган телне саклау һәм үстерү буенча да зур эш алып барыла башлагач, анда без катнашырга булдык. Хезмәттәшләребез әледән-әле яңа сәхифә ача, элеккеге традицияләрне яңарта. 20 елдан соң радио-сериал жанры яңадан сапта. Кадерле дуслар, игътибарыгызга юмористик радио-сериал «Мин әтине өйрәтәм». Танығансыздыр, радио-сериалда Камал театры артистлары Дания Нурлы, Хәлим Җәләй, Алина Мөдәрисова һәм радио хезмәткәрләре катнаша. Менә бу иҗади коллектив бик изге эш башлады. Монда татар теленең сафлыгы, матурлыгы, аның ахәңе турында сүз бар. Мине мондай проектка беренче тапкыр чакырдылар. Чакыру өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә Нәсим абыйга. Һәм менә без монда озвучкада утырган бергә эшләгән артистлар белән, данлыклы артистлар белән Дания Нуруллина һәм Хәлим абый Җәләлов белән бергә тавышландырганга мин бик горурланам. Мин үзем режиссер буларак бу тапшыруны әзерлим, эфирга бирәм. Бөтен бизәлеш ягыннан, музыкаль бизәлеш ягыннан да үзем эшлим. Һәм үзем катнашам да әти буларак. Әти буларак инде минем роль Казанда үскән татар малае инде, аның баласы менә Камил. Ул гимназиядә әтисен укый инде, отличник, профессор диярлек. Ул әтисен өйрәтә инде. Әтисе Казанда үскән, Камил татар телен белми. Ничексең әле? Иптәш профессорның берне тирләп чыкты, значит. Радио тапшыруның авторы Нәсим Акмал. Мин әтине өйрәтәм тапшыруын Татарстан радиосыннан тыш, Татарстан авазы онлайн радиосы аша тыңларга мөмкин. Беренче тапшырулардан соң ук тыңлаучылардан кайтаваз да килә башлады. Дәүләт телерадиокомпаниясының әтине татарча сөйләшергә өйрәтәм дигән бик матур безнең тапшырулар циклы ачылып китте. Бүген иртәгә белән миңа күрсәттеләр, аңа булган фикерләрен халкыбызның, милләттәшләребезнең меңләгән халык бик хуплый. Тапшыру әзерли башлаганда 24 серия планлаштырылган. Ләкин бүгеннән үк аның дәвамлы булуы фаразлана. Бер кайчан да акча кылы булмаганнар дигән. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Татар халкында гомер-гомергә әти кешенең роле беренче куела. Әти сүзе, әти хакы, ата насихаты, гаиләне саклаучы да, яклаучы да. Актаныш районында әтиләр советы оештыруның максаты балалар тәрбияләүдә әтиләрнең, дәүәти бабайларының ролен үстерү. Бала белән әтине бер-берсенә якынайту. Иске Байсар авылында әтиләр советының киңәйтелгән утырышы узды. Утырышта Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазыевның тәрбия юнәлешендә әйткән фикерләре, күтәргән мәсьәләләре һәркемне уйланырга мәҗбүр итте. Иске Байсар мәктәп укучылары кунакларны милли ризыклар, ипи-тоз, чәк-чәк белән каршылады, авыл шәҗәрәсе белән таныштырдылар. Тормакланып киткән нәсел агачында Җәлил хәзрәт таныш исем Карабәк исемен табып алды. Баксаң, Карабәк аның шәҗәрәсендә дә зур урын алып тора икән. Шулай итеп, Балтач районының Борбаш авылы белән Актаныш районының Иске Байсар авылын уртак бабайлар берләштерә. Безгә авылларыбызны, шушы биналарыбызны югалтмыйча балалар белән тотарга кирәк. Аның өчен Иртә калырлык, авылда калырлык, әни кеше булырлык, кызлар тәрбияләргә кирәк. Һәм инде ир кеше булырлык, гаиләне тотарлык, ирләр тәрбияләргә кирәк.
аттестатында билгесе матур болсын, әйбәт диплом алсын, профессия үзләштерсен, әмма бит профессия, әтияни булып профессиясы. Шулай булмаганда без демографик хәлне дә төзәтә алмыйбыз, авылларыбызны саклап кала алмыйбыз. Октаныш мәктәпләрендә укытучыларның күпчелеге хатын-кызлар. Уку-укыту, тәрбия эшчәнлегендә ират педагогларга ихтыяҗ зур. Өстәвенә, әтиләрнең эш бизнес белән мавыгып, гаиләгә, бала тәрбияләүгә вакытлары калмый. Бала тәрбияләү мәктәптә дә, гаиләдә дә тулысынча хатын-кызлар җилкәсенә төшә. Киләчәк кешесен тәрбияләү нәкъ менә гаиләдән, әти-әни җылысыннан башлануын искә төшерде әлеге очрашу. Төрле җирлектә әтиләр советының эшчәнлеген белән танышачакбыз, тәҗрибәләрен уртаклашачакбыз, чөнки төрле җирлектәге әтиләр эшчәнлеге алар төрле. Без барыбыз да бергә белем һәм тәрбия бирүдә бердәм көч куярбыз дип өметләнәбез. Иске Байсар мәктәбенең әтиләр советы рәисе Ришат Мөниров әтиләрнең үзара аңлашып, килешеп планны эш алып барулары турында сөйләде. Матур эшләр, күркәм гамәлләр фоторәсемнәрдә дә ачылык чагылды. Иске Байсар әтиләре авылдагы хоккей тартмачыгын бергәләп ясаганнар. Балаларны биргә өйрәтү өчен хореографны башка авылдан алып килүне оештырганнар. Әниләре кинәт вафат булган гаиләне дә игътибар үзәгенә алып, балаларга терәк булганнар. Terbiyesinde bu ülkede bir көп türlü problemler indi. Менә шул телдән башлана, әти-әнинең хакын хаклама, үз иленә карата, авылына карата, авылдашларына, күршеләренә карата булган хакларын хакламау. Бик күп төрле менә проблемалар. Җәлил Хәзрәт Фазыев Шуракай авылында көндез мәктәп укучылары Әкишен авыл халкы белән дә очрашты. Соңгы елларда пандемия сәбәпле Октанышта әтиләр советының эшчәнлеге сүлпәнләнгән иде. Эшне кабат җайландырырга килештеләр. Киләчәктә әтиләр советы утырышы ай сайын оештырылачак. Киләсе елда яңа Әлем авылы әтиләренең эш тәҗрибәсен өйрәнергә җыеналар. Фанис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Октаныш районы мәгълүмат үзәге.